Исәнмесез, хәерле кич, эфирда Татарстан хәбәрләре. Яңа атнаны бергә башлыйбыз. Студияда Айгөл Бәдретдинова. Гадәттәгечә чыгарылыш башында ТАССРның 100 еллыгы белән бәйле вакыйгаларны барлыйк. 1921 елның 1 июнендә Казан университетының тарих-филология факультеты иҗтимагый фәннәр факультеты дип атала башлый. Тарих факультетындагы мөгаллимнәрне дә шунда эшкә күчерәләр. Ә студентларга 1 октябрьгә кадәр чыгарылыш имтиханын тапшырырга рөхсәт ителгән. 1999 елның 1 июненнән 4 июньгә кадәр Казанда Урта гасыр Казаны барлыкка килү һәм үсеш дип исемләнгән 4 көнлек халыкара конференция оештырылган. Йомгаклау документларында шундый сүзләр бар. Тупланган материалларга нигезләнеп, Казанның 10 гасыр азагы 11 гасыр башында барлыкка килгән дигән нәтиҗәгә киләбез. Шушы вакыттан Казанның 1000 еллыгын бәйрәм итүгә әзерлек башлана. Ул 2005 елда чит ил башлыклары катнашында билгеләп үтелә. Ә хәзер бүгенге көн яңалыкларына күчәбез. Түбән Каманың Кама Артек лагере балалар кабул итәргә тулысынча әзер. Анда бүген Татарстан президенты да булды. 16 бүлмә ясалган. Менә шул бүлмәләрнең берсе. Бу турыда тулырак Түбән Камадан Илшат Әюпов. Бүтән дөнья балалар өчен. Балалар өчен оештырылган онлайн музыкаль марафонның иң күңелле мизгелләре Айгөл Бәдретдинова репортажында. Петреш Кайынкайы илнең иң яхшы балалар бакчасы исемлегендә. Очень приятная, очень большая награда, делает большую нам честь. Моңа ничек ирешкәннәр? Фәрүзә Мәҗитова барып күрде. Тау өстендә шүплек оясы. Якын арада тора торган авыллардан китергән хлам. Татарстанда быел 130-дан артык канунсыз шүплекләрне ачыклаганнар. Аларны Айзат Шаймарданов ачыклады. 1 июнь халыкара балаларны яклау көне аны билгеләп үтү турындагы карар 1925 елда ук Женевада кабул ителә. Безнең илдә аны 70 елдан бирле уздыралар. Татарстанда бүген балаларны яклау көненә иң яхшы яңалык җиткерелде. Республикада Артек сәламәтләндерү үзәгенең филиалы ачылырга тиеш. СССР чорында яшәгән балаларга бу исем яхшы таныш. Ул чакта Артекка дөнья илләреннән килергә хыялланалар. Әлеге урын бәхетле балачак хатирәләре белән бәйле. Хәзер монда ял итү урыны үзебездә. Түбән Кама районында да булачак. Рөстәм Миңнехановның районга сәфәре күңелле яңалык алып килде. Раньше у нас все удобства были на улице, холодная вода, личный туалет. Биредә хәзер бөтен нәрсә өр-яңа. Рөстәм Миңнеханов инициативасы буенча республикада ял лагерьларын төзекләндерү бара. Кроватлар ясалган һәм шундый уңайлы шкафлар. Кама биредә 70 еллар башында салына һәм бик таушалган була. Хәзер инде тонырлык түгел. Появился свой Артек. Мы за классные условия. Позитива, океан. Говорим тебе спасибо. Нас любимый Татарстан. Я один раз был в Артеке, поэтому пионером, но у вас круче, чем в Артеке. Когда я был, Артек хороший был, конечно, но вы круче. Республикада быел 1888 балалар сәламәтләндерү учреждениесе эшләячәк. Аларда 218 мең бала юл итер дип көтелә. Моның өчен бюджеттан 1 миллиард 615 мең сум акча бүленгән. Роспотребнадзор белдерүенчә, лагерьлар 1 июльдән эшли башлар дип көтелә. Саклык чаралары тиешенчә үтәлгәндә, иртәрәк тә ачылулары мөмкин диде Рөстәм Миңнеханов. Бүген әлеге лагерь һәм Артек арасында килешү төзелде. Хәзер ул Шулман Артега дип йөртеләчәк. Кама Артек лагерында менә шундый якты, матур 4 корпус бар. Ул 64 кешегә исәпләнгән. Бүлмәләр шулай ук якты, җиһазланган. Анда 4 бала яши. Аларга бик уңайлы менә шундый кроватлар ясалган һәм һәрбер балага менә шундый шкафчыклар ясалган. Һәрбер бүлмә шундый якты, матур дизайнда эшләнелгән. Лагерь ачылырга тулысынча әзер. Әйдәманнар тиешле персонал җитәрлек. Лагерь бүтән замана таләпләренә туры килгәнгә Артек филиалы исемен йөртү хукукына ия. Россиядә мондыйлар алтау гына, шуңа чит өлкәләрдә зур кызыксыну күрсәтә. Более того, наши коллеги из других регионов, у которых чит өлкәләрдә үз лагерьлары булмаучылар бик кызыксына. Безнең балалар ял итеп биткәннән соң алар үзләренекен монда җибәрергә әзер. 15 гектар мәйдан биләүче Кама Артегында спорт корылмалары, ял һәм мәдәни мәйданчыклар җитәрлек. Артек филиалы буларак хезмәттәшлек балалар ялын тагын да кызыклырак итәчәк. Түбән Камадан Илшат Әюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы.
Татарстанның барлык малай кызларын Рөстәм Миңнеханов үзенең Инстаграмындагы сәхифәсендә котлады. Ул аларга багышлап җырлы ролик куйган. Анда балачак турында җыр яңгырый. Пост астына бәйрәм белән, балалар яклау көне белән безнең балалар һәрвакыт елмаеп торсын, бәхетле, иң мөһиме сәламәт булсын диелгән. Видеоны 25 мең тапкыр караганнар инде. Бәйрәм уңаеннан Татарстанда бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Гүзәл Удачина да үз котлавын җиткерде. Балалар бездән яхшылык һәм игелекле гамәлләр көтә. Алар безнең яклауга мохтаҗ, безне яраталар һәм тулысы белән ышаналар. Аларның киләчәге безнең кулда. Әйдәгез балаларның өметен аклыйк, аларны тагын да бәхетлерәк итик диелә котлауда. Бүген Татарстан балаларны онлайн рәвештә котлады. Моның өчен 150 артист, танылган блогер һәм спортчылар катнашында зур марафон узды. Ул иртәнге 10-да башланды, әле дә бара. Мөгаен тарихка иң узыны булып кирип калачак. Иң күркәм мизгелләре алдагы репортажда. Барысында булдырабыз, барысында җиңәбез дип җырлыйлар. Пандемия вакытында бу сүзләр аеруча мәгънәле яңгырый. Балаларның тормышны ярату этләсә нинди вирусны җиңәрлек. Онлайн марафонда уку елын бетереп җәйге ялны көтеп алу хисе белән сугарылган иде. На старт! Внимание! Поехали! Иртәнге 10-нан бөтен республика балаларын интернетта берләштергән марафонны да алар үзләре алып бара. Җанлы аралашу, музыкаль коллективлар чыгышы. Прятаться не нужно. Детскими глазами видно все насквозь. Йолдызчыклар студиясеннән шигъри флешмоб, иңнәниләр өчен мультфильмнар. Син мине ничек таптың? Саксай. Рәсем ясарга яратучылар өчен мастер-класслар. Смотрите, как красиво. Красиво у меня заиграли мои цветочки. Күңелле дә, файдалы да юл кагыйдәләрен, балалар хукукларын өйрәнү, нәниләр конституциясе, гаиләдәге законнар, кунакта төрле министрлык вәкилләре, балалар хукукларын яклаучылар. Алар бәйрәм белән котладылар, четерке сорауларга җавап бирделәр. Какие права имеет ребенок в семье? Прежде всего, беренчедән баланың гаиләсе булырга тиеш. Бу аның төп хокукы. Һәр бала әти-әни назына, алар тарафыннан яклануга ия. Гаиләнең үзенә килгәндә бала үз фикерен әйтергә хокуклы. Һәм яхшы әти-әни бала фикеренә колак сала, аны тыңлый һәм аңлый. Көне буе барачак марафон Анжела Вавилова исемендәге фондка ярдәм итү максатыннан оештырыла. Экранда күрсәтелгән номерга SMS җибәреп, һәркем Казан хосписына ярдәм итә ала. Җыелган акча икенче хосписны төзүгә тотылачак. Кичке 10-га кадәр балаларны кызыклы программа көтә. Компьютер уеннарын уйлап табудан алып, кызлар өчен матурлык серләренә кадәр. Онлайн студияда бүген көн дәвамында композитор Эльмир Низамов, Татарстанның атказанган артисты Айдар Сөләйманов, Зенит волейболчысы була. Айгөл Бәдретдинова, Яңа гасыр каналы. Без балачакны сагынып яшибез, чөнки ул бер кайгысыз хыяллардан торган, иң самими һәм бар мөмкинлек синең алдыңда торган сәләтләреңне тормышка ашыра башлар чор. Безнең телеканал шундый талантлы балаларны берләштерә. Кечкенә хезмәттәшләребезнең саны елдан-ел арта. Шаян ТВ-да алып баручы балалар саны гына 30-дан артык. Күбесе сез танып белгән кечкенә йолдызлар инде. Бүген алар барлык Татарстан балаларына бүләккә бәйрәм марафонын әзерләгән иде. Аны безнең хәбәрчеләр дә кызыксынып күзәтте. Сәлам дусларым, бәйрәм белән сезне. Сәлам, кәйфләрегез ничек, бәйрәмчәме? Шаян ТВ каналын караучылар кәйфләр бәйрәмчә дип җавап бирер. Бүген программа тулысынча балаларны яклау көненә багышлана. Бәйрәм була бүген! Бездә барыйк әле. Балаларны яклау көнендә Шаян ТВ каналы яңа мультфильмнар, кызыклы тапшырулар һәм төрле конкурслар оештыра. Аларда турыдан-туры эфирда гына түгел, хәтта социаль челтәрләрдә дә катнашырга мөмкин. Менә хәзер биредә Руслан Хафизов Гүзәл Уразов белән онлайн режимда аралаша. Көн дәвамында онлайн режимда 3 туры эфир каралган. Гүзәл Уразова гаиләсе, кызы Ләйлә белән Ландыш Нигъмәтҗанова балаларның барлык сорауларына җавап бирә. Сабый чактагы истәлекләре белән уртаклаша. Шулай ук бүләкләр итү өчен мөмкинлекләр бихисап. Шаян ТВ каналы истәлекле бүләкләр әзерләдек, анда флешка, пауэрбанк һәм бик күп күңелле әйберләр. Моның барысы очраклы рәвештә безнең язылучыларга таратылачак. Сәлам алейкум, Тимур, ничек хәлләр? Әйбәт.
Шаян ТВ каналы бүген балаларның хыялларын да тормышка ашыра. Моның өчен алдан хат язарга кирәк иде. Актив тамашачыбыз Тимур Фазлыев, атаклы җырчы Ришат Төхвәтуллин белән очрашасы килгән иде. Алар бергә җырладылар, дуэт яздырдылар. Шулай ук безнең Лондонда яшәүче журналист, шулай ук Казан шәһәреннән Тимур Сиражиев белән очрашу үткәрдек. Бәйрәм чаралары бүген тәүлек буе дәвам итә. Шаян ТВ каналында хәзер 30лап алып баручы. Шуның яртысы ТНВ каналы хезмәткәрләре балалары. Алар да кайчандыр балалар редакциясендә эшләп, хәзер мөхәррир, режиссер һәм алып баручы хезмәтен башкара. Гомумән 1992 елдан алып бүгенге көнгә кадәр меңләгән яшь хәбәрче һәм алып баручы биредә башлангыч мәктәп узган. Шаян ТВ каналы күп балалы гаиләләр белән дә элемтәдә тора. ТНВда аларның саны 13. Шулпан Касымова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Бала тәрбияләүче гаиләләргә бүгеннән Путин акчалары күчә башлады. Сүз 3-тән алып 16 яшькә кадәрге балалар турында. Аларның һәр кайсына 10 мең сум ярдәм каралган. Күпләр гаризаны дәүләт порталында калдыра. Аның язмышын электрон кабинет аша күзәтергә мөмкин. Ә инде сез турыдан-туры пенсия фондына мөрәҗәгать иткән булсагыз, телефоннан шалтыратып белергә була. Әгәр дә гаилә Россиядән читтә яши яки башка ил гражданы санала икән, гаризаны кабул итмәүләре дә ихтимал. Бу хакта сезне хат җибәреп кисәтәчәкләр. Общая выплаченная сумма на первый день составила более 4 миллиардов 300. Гомумән гаиләләргә 4 миллиард 357 миллион сум акча күчәргә тиеш. Моннан тыш 3 яшькә кадәрле бала тәрбияләүче гаиләләргә 5000 сум өчен гариза кабул ителә. Исегезгә төшәбез, ярдәмгә быелның 1 октябренә кадәр дәгъва кылырга мөмкин. Гаризаны дәүләт порталындагы шәхси кабинет яки күп функциялы үзәкләр аша бирергә була. Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы бүген балалар бакчасына түләү тәртибе үзгәрүне аңлатты. Рафис Бурханов сүзләренчә, бала бакчага бармаган очракта түләүнең даими өлеше кимиячәк. Ул 12 майдан яңадан исәпләнә. Бу чыгымны каплау өчен республика казнасыннан 2 миллиард сум акча бүленгән. Узган атнада Татарстан президенты балалар бакчасына йөргән өчен түләү тәртибен үзгәрткән иде. Аның тәртибе буенча ата-аналарда сораулар туды. Әгәр сез түләгән булсагыз, сезгә яңадан исәпләү башкарылачак. Сорауларыгыз калган очракта бүгенге көннән башлап республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгында кайнар линия телефоны эшли. Татарстанда эшләүче программалар балалар тормышында үз эченә ала. Алар демография, мәгариф илкүләм проектлары буенча тормышка ашырыла. Соңгы 10 елда 179 балалар бакчасы, 819 мәктәп төзекләндерелә, 37 мең урынга яңа балалар бакчалары, 28 мең урынга мәгариф учреждениесе торгызыла. 2022 елга кадәр сабыйлар өчен тагын 10 мең, мәктәптә 2500 урын булдырылачак. Калдагы 2 елда тагын 3 яңа мәктәп сафка басачак. Питрәчнең Каенкай балалар бакчасы Россиянең иң яхшы 500 белем бирү оешмасы рейтингына кергән. Алар Санкт-Петербургта узган Моя страна конкурсында җиңүче. Анда илнең мәктәпләре, көллиятләре, иҗат үзәкләре катнаша. Уку сыйфаты, яңа технологияләр, инновацияле эшчәнлеккә зур игътибар бирелә. Иң яхшы бакчада нинди балалар тәрбияләнә? Фәйрүзә Мәҗитова барып күрде. Чтобы земля была мягкой, да, ведь, чтобы растения смогли вырасти, да, ведь? И мы что смогли получить? Ура! Морковку! Монда сабыйларны җир эшенә кечкенәдән төшендерәләр. Әнә түтәлләр ясап кишер, чөгендер утыртканнар. Хозырга да төбен йомшартырга да шушында өйрәнәләр. Балаларга өйрәтәбез бакчада эшләргә, балалар белән бергә кишерләрне, суганнарны, чөгендерләрне үстерәбез. Өйрәтәбез балаларга ипи каян килгәнен. Чәчәкләрне дә бергә утыртканнар, әти-әниләре белән кышын җимлек, язын сыерчык оялары ясап эләләр. Табигатьне танып белү экология проектлары өчен Каенкай бакчасы әнә шушы медаль һәм грамота белән бүләкләнә. Нәтиҗәдә Россиянең иң яхшы 500 белем бирү оешмасы рейтингына керә. Приятно, до слез приятно. Мондый бүләк алу бик күңелле. Бу безнең коллективның әти-әниләр, балалар белән уртак эш нәтиҗәсе. Иртән килгәч тә физик күнегүләр, аякларга массаж өчен махсус келәм бар. Конкурска гариза язып җибәргәндә барысын да күрсәткәннәр. Кул эшләре күргәзмәсендәге һәр экспонат аерым проект. Нинди матур зиннәтле чокырлар, аларга гади кагаздан эшләнгән. Келе ярдәмендә ябыштыралар һәм аны киптергәннән соң бераз көтәбез һәм әлбәттә инанасы формага кертеп, аны балалар кистичкалар белән буйлар. Бу чынаяк без макулатура гәҗитләр җыю ярдәмендә ясалган, менә шундый матур сулыш шәрәбез. Әкият геройларын да монда үзләре ясыйлар. Әйтик, әлеге бабайны балалар әти-әниләре белән картоннан әвәләгән. Хәзер ул да башка курчаклар кебек үк курчак театры персонажы.
Монда йөргән балалар табигать дуслары, спортны яраталар. Моя страна конкурсында Бөгелмәнең Улыбка, Әлмәтнең Чебурашка бакчалары, Казандагы Алиш исемендәге иҗат йорты, 159-нчы лицей һәм Мәскәү районындагы мәктәптән тыш эш үзәгедә катнаша. Фирүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Балаларны яклау көнендә бердәм Россиянең төбәк башкарма комитетында Татарстан Дәүләт Советының хатын-кыз депутатлары нәниләргә бүләк ясады. 5 бала үстерүче медицина хезмәткәрләре гаиләләренә планшет тапшырды. Игелек кыл проекты буенча 28 гаилә гаджетлы булды. Бәйрәм уңаеннан нәниләргә уенчы һәм китаплар да бүләк иттеләр. Акцияны дәвам итеп планшетларны социаль хезмәткәрләр һәм укытучылар балаларына да тапшырырга уйладылар. Сез Татарстан хәбәрләр тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. ТНВ хезмәткәрләре коронавируска тест тапшырды. Мин бик шат безнең компаниядә эшләүчеләрнең шундый мөмкинлеге булуына. Әлеге гамәлнең үзенчәлекләре турында Илдар Сафиуллин. Европаныкыннан ким түгел. Слава Богу, что мы дожили до этих времен. Халык фикерен исәпкә алып яңартылган парк казанлыларның яңа ял итүренә турында Илгиз Шәкуров. Бүген Рөстәм Миңнеханов Түбән Камадагы Кызыл Чишмә бистәсенең үзәк урамында барган эш белән танышты. Ишегалды 5 йортны берләштерә, биредә 235 кеше яши. Аны безнең Ишегалды программасы буенча ремонтлыйлар. План схемасын халык белән килештергәннәр. Хәзер биредә яннарын яшелләндерергә, балаларга уен, өлкәннәр өчен спорт комплексы, яктырткычлар куярга тиешләр. Президент бөтенесе стандартларга туры китереп башкарылырга тиеш диде. Хәл катлауланып китсә дә, без барлык программаларны да дәвам иттерәчәкбез. Ишегалларын төзекләндерү күләмле проект. Мондый эштә үге тапкыр башкарыла, ди Рөстәм Миңнеханов. Я здесь родилась даже на Красном Кресле. Ну, я думаю, еще долго будем жить. Не знаю, сколько Бог даст. Будем просить. Хочется выразить вам огромную благодарность. Большое спасибо за такой подарок. Что здесь было? Заросли. А сейчас я вот со своих окон наблюдаю. Вижу горизонт, холмы. Каждый вечер любуюсь закатом солнца. Илкүләм проектлар Түбән Каманың Шинниклар проспектында танымаслык итеп үзгәртә. Бакый Урманчы урамыннан Менделеевка кадәрге 2 чакрым арада өслекне тулысынча алыштыралар. Президент аны да карады. Монда машиналар өчен хәзер 6 полоса, җәяүлеләр өчен кичү. Заманча яктырткычлар кую, тукталышларны яңарту планлаштырыла. Гаилә паркына килүчеләр өчен машина кую урыннары ясалачак. Әлеге эшләр 665 миллион сумга төшә. Ремонтны октябрьгә төгәлләргә ниятлиләр. Татэнерго оешмасы 2012 елга Түбән Кама халкы өчен тарифларны киметергә вәгъдә итә. Нәрсә хисабына? Реальное время интернет газетасын укыгыз. 2 ай эчендә республикада 132 законсыз чүплек ачыкланган. Бу хакта Россельхознадзорның Татарстандагы идарәсеннән хәбәр иттеләр. Әлеге чүплекләр 29 районда табылган. Хәзер тикшерүчеләр табигатькә килгән зыянны һәм гаеплеләрне ачыклый. Чүплекләрнең табигатькә никадәр куркыныч булуын бүген Айзат Шаймарданов та өйрәнде. Ул Питрәч районының Качак авылына юл тотты. Тау башына салынгандыр безнең чүплек дип шигъри юллар белән башлап булыр иде Качак авылы турында сөйләгәндә. Ул авылның үзәгеннән үк күренеп тора. Инде монда нәрсә генә юк: көнкүреш чүпләре, төзелеш калдыклары, көпчәкләр, киселгән агачлар, пластик һәм башкалар. Әлеге урынны Россельхознадзор белгечләре быел гына ачыкласа да, әмма моннан ук күренеп тора, әлеге чүплеккә инде берничә ел, хәтта 5-6 ел дияргә мөмкин, чөнки читтәге чүплекләр инде шактый эшергән һәм шушы чүплек барлыгы биредә 50 суты майданны алып тора. Россельхознадзорның белгечләре урынны тәфсилләп өйрәнә, фотога төшерәләр, зыянны саныйлар. Конечно, она представляет большую опасность. Мусор может стекать в озеро. Чүплектә техникада эшләгән калдыкларның бер өлешен тау астына этеп төшергән һәм балчык белән капларга тырышканы күренә. Мин уйлыймын, бу халык эше. Шуңа күрә шул якын арада тора торган авыллардан китергән хлам, мусор. Авыл җирлеге эшчеләре бу свалканы рекультивировать итәргә башлаганнар инде монда, күренеп тора. Шуңа техник эзләре дип. Шулай итеп хәзер Россельхознадзор белгечләре гаеплене эзләячәк. Без Качак авылы җирлегенә мөрәҗәгать итәргә уйладык. Тик бинага кирип кенә булмады. Качак авыл җирлеге башкарма комитеты ишекләрен безнең машинага килеп туктауга бикләделәр. Дөрес, бу мизгелләрне безнең камера төшерергә өлгермәде, ләкин ишекләр биклә. Гәрчә сәгать әле 11 тулып 15 минут кына булса да. Авыл җирлеге башлыгы Зөбәйдә Саттарова да никтер телефон трубкасын алмый. Әлеге чүплек инде күп еллар тора диде авыл халкы.
Картина безобразна, плохо экология. Бу кутушкыш картина, экология битеп бара. Если вы там постоите, вы увидите, что оранжевые КАМАЗы загружают. Әгәр шунда торсагыз, КАМАЗларда килеп чүп бушатып киткәнне күрерсез. Мин аларны иртән дә төшке вакытта да күрәм. Гаепле кешеләргә 400 меңнән 700 мең сумга кадәр штраф яный. Соңгы 2 айда авыл хуҗалыгы җирләрендә Россельхознадзор белгечләре 29 районда барлыгы 132 канунсыз чүплек булуны ачыклаган. Шуларның әлегә 300 генә тәртипкә китерелгән. Итрәч районыннан Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Башка яңалыклар белән дәвам итәбез. Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 диагнозы тагын 50 кешегә куелган. Барысы да диярлек вирусны үзебездә йоктыра, барыбер очрак кына читтән кайткан. Хәзер авыруларның 19-ы хастаханәдә калганнары иде дәвалана. Шунсы да мәгълүм, республикада коронавируслы кешеләрнең 80% инде савыккан, ләкин 544 кеше әлегә COVID-19 белән көрәшүен дәвам итә. Пандемия шигенә бүген Мәскәүнең Җәмик мәчете дә изоляциядән соң беренче тапкыр үз ишекләрен ачты. Әмма саклану чаралары монда да күрелә. Керүгә һәркем битлек һәм перчатка кияргә тиеш. Намаз уку залында ара калдырып басарга кирәк. Һәр намаздан соң бүлмә дезинфекцияләнәчәк. Әлегә бу Мәскәүдә эшли башлаган бердән-бер иман йорты. Башкалаларның ачылу-ачылмау турындагы карарны Россия мөфтиләре советы кабул итәчәк. Бүтән дезинфекция ясаган, маркировка ясаган идәндә, каверларда халык сагынып килә мәчеткә. Иншалла көтәбез халыкны. Изоляция чорында Яңа Гасыр каналы корреспондентлары да иң алгы сафта эшләде. Барлык саклык чараларын күреп һәм Роспотребнадзор таләпләрен төгәл үтәп, чөнки безнең бурыч республика яңалыкларын шул исәптән коронавирус турындагыларын да сезнең игътибарга җиткерү бару иде. Менә бүген хезмәттәшләребез коронавируска тест тапшырды. Аның үзенчәлекләре турында Илдар Сафиуллин. Тест тапшыру үзенә күрә имтихан бирүне хәтерләтәләр диләр, аңлашылмый торган шундый борчылу, дулкынлану хисе бар. Монда кергәндә үзенә күрә таләпләр бар. Иң беренче чиратта үзен турында кыскача гына мәгълүмат һәм әлбәттә кулларда перчатка, биттә маска булырга тиеш. Монда күп кенә кагыйдәләрне истә торырга кирәк. Иң беренче чиратта 2 сәгать дәвамында ашарга ярамый, бер тәүлек эчендә ниндидер дарулар кулланмаган булырга тиешсең. Инде анализ тапшыруның бернинди катлаулыгы юк. Масканы саласың һәм авылдан борыннан табиблар махсус таякчыклар ярдәмендә анализ кылалар. Тест нибары 30 секундта алына. Аны бүген безнең редакциядә эшләүче һәр кеше үтте. Тәэсирләре дә төрле. Без бик күп съемкаларга йөрибез, бик күп чит кешеләр белән аралашабыз, журналистлар буларак. Хезмәттәшләрем әйтүенчә, бу куркыныч түгел, бик тиз үтә. Шуңа күрә дә инде курку юк, бераз дулкынлану гына. Бераз куркыта. Шулай да мин бик шат безнең компаниядә эшләүчеләрнең шундый мөмкинлеге булуына. Бу тестны инде үзеңнән дә барып ясатасың килгән иде, чөнки кайбер кешеләр бит бессимптомны да үткәрә дип әйтәләр. Коронавируска тест алучы табиблар битлек перчатка гына түгел, махсус саклагыч киемнәрдән. Алар инде 2 ай шушы формада эшли. Прошли курс переподготовки, как раз ПЦР, COVID-19, заборка. Без моның өчен махсус әзерлек курслары үттек, анализ авыздан һәм борыннан алына, авыртмый ул. Пандемия чорында ТНВ каналында яңалыклар чыгарылышлары кимемәде. Үз изоляция чорында онлайн форматта эшләү алымы кулланылды. Һәрбер хезмәткәребез менә шулай перчаткаларда, маскаларда йөрде. Бу үзен һәм хезмәттәшләрен саклау өчен. Икенчедән, без коллективны 2гә бүлдек. Ярты төркем бер атна эшли, икенче атнада ял итә, икенче төркем яңа атнада эшли башлый да, аннан соң ял итә. Бу бөтенесе дә хезмәткәрләрнең сәламәтлеге өчен эшләнде. Бүген тестны яңалыклар Семне иртәнге редакциядагы 100дән артык хезмәткәр тапшыра. Алар пандемия чорында тулы режимда хезмәт куя. Шуңа күрә беренче чиратта аларга тест уздырырга булдык ди телеканал җитәкчелеге. Наших сотрудников. Бу беренче чиратта съемкаларда, иҗат төркемнәрендә вакыйгаларны төшереп йөрүче хезмәткәрләргә кагыла. Бу аларның сәламәтлеген кайгырту һәм шулай ук коллективның иминлеген булдыру өчен кирәк. Тестның нәтиҗәсен безгә 2 көннән җиткерәчәкләр. Илдар Сафиуллин, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Парклар җәйге сезонга һәм үз изоляциядан чыгучы халыкны кабул итәргә әзерләнә. Дәрвишләр бистәсендәге Комсомольская күледә шундыйлар рәтендә. Узган ел төзекләндерелгән паркны халык фикерен исәпкә алып яңартканнар иде. Киңәшле эш таркалмый, хәзер ял итү өчен шәһәр читенә чыгу кирәк түгел ди. Якын тирәдә яшәүчеләр. Казанлыларның яңа ял итү урыны турында Илгиз Шәкүров тулырак. Когда уже все увидели, как все изменилось, очень обрадовались. Хәзер монда сәгатьләр буе йөрергә була, ди Лиана Чередилина. Ул Комсомольская күле янында гына яши. 2 яшьлек кызы белән бирегә көн саен киләләр. Төзекләндерү эшләреннән соң паркта тагын да күңеллерәк. Любимое место. Бу безнең яраткан урын, чөнки табигать кочагында монда үрдәкләр ашатабыз, балалар өчен яхшы урын, тиздән моннан күченәбез. Яраткан күлебезне калдырып китү бик моңсу.
Дәрвишләр бистәсендә урнашкан Комсомольская күле узган ел Татарстанның җәмәгать урыннарын үстерү программасы кысаларында төзекләндерелгән. Шәһәрдән күлгә керү юлларын уңайландырганнар. Бирегә җыяу да, велосипедта да килеп була. Парковка, спорт һәм балалар мәйданчыклары, кафе, элек булар берсе дә булмаган. Болытлы көн булуына карамастан, бүген дә биредә халык шактый иде. Мондагы үзгәрешләрне алар уңай бәяли. Элек булай түгел иде. Хәзер бик әйбәт. Замечательно стало. Слава Богу, что мы дожили до этих времен. Әлеге күл казанлыларның су кыйну өчен дә яраткан урыны. Төзекләндерү эшләре вакытында халык сорау буенча күлнең суын чистартканнар, ярга ком җәйгәннәр. Шулай ук менә шундый уңайлы ятаклар да урнаштырганнар. Әмма илдәге санитар вазгыять сәбәпле әлегә су кыйну катгый тыела. Шулай да монда халык килүенә инде барсы да әзер. Подготовили. Кешеләрне коткару өчен барсы да әзер. Бу буҗралар, көймә эшләрләр. Яшеллекне саклап калу. Күлне төзекләндергәндә төп бурыч шушы иде ди проект авторлары. Просили благоустроить озеро. Дәрвишләр бистәсендә яшәүчеләр күлне чистартуны сорап мөрәҗәгать итте. Әмма без бөтен территорияны төзекләндерергә булдык. 4 тапкыр халык белән очраштык. Төп идея мондагы күп еллык имән агачлары белән бәйле. Игътибар итсәгез, биредә барысы да диярлек агачтан ясалган. Быел Казанда тагын 6 парк һәм сквер төзекләндереләчәк. Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Ул ел әйләнәсе җир эшендә чәчү, сугу, сату мәшәкате җитәрлек. Алабуга районында яшәүче Фәйзелхан Әхмәтҗанов хөкүмәттән ярдәм кредит алмыйча хуҗалыгын ничек яшәтә. Бу хакта иртәгә көндезге 12нче яртыда татарлар тапшыруында карагыз. Бездә эшлим дисәң, башыңны иеп йөрмәсәң, эшләргә возможность бар. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән мин булыгыз. Радио тапшыруларын бергә әзерлибез. Сез яраткан җырлар, җәһәт хәбәрләр, безне сайлаган өчен тыңлаучыга рәхмәт сүзебез. Болгар радиосы. Без Татарстанда беренче. Катарактны җиңеп була. Мин офтальмохирург Рустам Талдаев сезне Эксклюзив плюс клиникасында көтәм. Келегез булышарбыз. Эксклюзив плюс офтальмологиясы 279-70-70. КБК «Агрорусь». Здесь ваши сбережения растут по щекам до 9,9% годовых. Можно все проценты сразу. 550-82. Ну все! Мухам кранты! Пленных не брать! Кра от мух! Ура! Мы снова открыты! Гипермаркет брендовой одежды и обуви для всей семьи Second Hand Вова. Ждем всех на Читаева 58Г, 2-й этаж. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптән инде яңа шкаф купы алырга телисезме? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы шкаф купы кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danilsызык.master.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта урыны белән явым-төшемнәр көтелә. Төньяктан килгән салкын циклонны антициклон алыштырырга ашыганның тәэсирендә сишәмбе иртәсе җылы һәм кояшлы булачак. Көндез кайбер районнарда яңгыр явуы ихтимал. Төньяк чыгышта да һава шартлары бераз үзгәрә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскта ай язучан булытлы һава, җил төньяк чыгыштан уртача тизлектә исә. Алдагы көннәрдә шактый җылыта, шулай да кайбер районнарда яшенле яңгыр булуы ихтимал дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта ай язучан булытлы һава, температура 15 градуска кадәр. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә кичкә таба бераз яңгыр явачак. Температура шулай ук берничә градуска күтәрелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта һава шартлары уңай саклана, 18 градуска кадәр чыга. Һәр вакыт кояш кына булган урында чүл барлыкка килә. Шуңа күрә барлык табигать күренешләре дә мөһим ди халык әйтемнәрендә. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән.
Минем умыртка бүсерен алдылар инде һәм кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост умыртка баганасын алдынгы технология буенча операциядән башка давалый. Бүсер үзе нерв һәм кан тамырларын азат итеп үз урынына тартыла башлый. Авырту китә, хәрәкәт итү җиңелләшә. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава көтелә. 17 градуска кадәр җыла. Төньяк көнчыгыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 61%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, хәерле бәрәкәтле эш атнасы телим сезгә. Исән-имин булыгыз.